Hayırlı kеш, efirde yangalıklar, studiyada min Римма Авзалова бүгінгі çağrılışta. Dövlət yardımı kimge kerek? Hökumətimiz ауыл халкының işlikli aktivliğin көтәрү yollarını izley. Biz tüzübüz motor yangаны, Müslimdə tüzülüş remont işləri başlandı. Irak yolga шығаршақ жеткен, соңғы қоңырау бәйрәмінен біздің репортаж. Қазір әлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Сишәмбе көнне мөслим кунаклар кабул итте. Күрше-тирә район шәһәрләрдән 400 кеше килде. Кунаклар авыл халкының эшлекле активлыгын күтәрү мәсьәләләренә багышланган зона киңәшмәсендә катнашты. Киңәшмәне Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин алып барды. Кунаклар мөслим белән танышуна граммасы җитештерү компаниясеннән башлады. Компания 250 төрдә авыл хуҗалыгы техникасы җитештерә. Кояш энергиясе белән эшләүче светофорлар, яктырткычлар ясый. Компания җитәкчесе Илгиз Исламов кунакларга цехларны күрсәтте, техника белән таныштырды. Коллектив ничә эшләүче? Почти 100 кеше бар. Уртача хезмәт хакы күп. 70 тон. Хәзер инде бездә җәй көннәре арта. Җәй көннәре арта, но без менә районның 17% фонд заработной платы төлейбез. Район бюджетына күп налог түләдең үткән. 40 миллион. Айбәт. Ира Хамадишинның агролидер кооперативы козчылык белән шөгыльләнә. Фермер елына 120 мең коз үстерә. Кооперативта кош-кортны эшкәртү цехы да эшли. Тозлы, кокланган козлар әзер продукцияда сатыла. Зона киңәшмәләре алар инде авылда яшәүче кешеләрнең тормыш активлыгын, эшчәнлеген туплап, барлап, иң яхшы булган мисалларны, иң яхшы булган эш төрләрен өйрәнеп, үзләренең районнарына алып кайтып күрсәтергә тиешләр, башкарырга тиешләр. Фермер бит әле үз эшен генә эшләми, ул кемгәдер шурында бирә. Шул авылның гореф-гадәтен саклый, телен саклый, аның динен, культурасын саклый. Алар шул яктан да безнең өчен бик кадерле. Алар булганда авылда тормыш дәвам итәчәк. Müslüm tamırdan özgərdi. Xəmetrəyə kerek motorluq bir yoxluğuna tügül. Şuluq vaqtını bit kişiyə motorluq bilən yine tamaqını toydurub bulmayın. Kişiyə iş uğruna kerek. Nəmdə iş uğrunları barlıqqa kelgan. Ondan sonra xəbər indi biz bulduk bit indi agroliderdə, mana şu Erik Abzida bek motor etib 280 mingə yaxın yumurtqani motortap narxına bəbkələr bilən türlü formalar bilan işli. Xəmetrəyə kerek şuluq vaqtını biz indi bulduk. İlgiz Zaki işte, onu söyle zavod bitindi o. Yani şöyle göz aldığınızda gelir, avulda zavod buluruna, şu yerlikte üsken jigitkinden buldurala. Район мәдәният йортында күргәзмәдә кунакларда зур кызыксыну уятты. Биредә мөслим авыл хуҗалыгы формированиелары, эшмәкәрләр, авыл җирлекләре, мәгариф учреждениеләре җитештерген продукция тәкъдим ителде. Фәрит Мөхәммәтшинны күргәзмә белән район башлыгы Альберт Хуҗин таныштырды. Bütün российский почти 50% вакцин делается мөслим райондагы эмбрионнардан, йомыркалардан. Российского? Да, bütün Россия. Иптәшем белән шушы эшне инде без 7 елдан артык алып барабыз. Бүгенге көндә 60 меңнән артык бройлерлар үстерәбез, һәм 5 меңнән артык коз үстерәбез инде. Шушы үзебезнең үстергән продукциядан, кош-корттан әзер продукциялар ясыйбыз. Tavuk itindən indi biz kurine ruletlarını ясыйбыз, коз итеннән кокланган козлар, туй козлары, домашний продукцияны кешегә җиткерәбез инде. Мөслим эшмәкәрләре алар элегилектән бик көчле эшмәкәрләр дип әйтергә кирәк. Мөслим янында халык шундый куркып тормыйлар, бүтән яңалыкны тотып алалар да и ахырына хәтле җиткерәләр. Без өмергә эшмәкәрлек буенча мөслимнән үрнәк алып яшәдек, яшибез. Бugün kurduk agramastır. Birleşmesi Россияда гына түгел бүтән күрше-тирә илләргә үзенең җитештерген оборудованиеларын, техникаларын сота и илнең иң яңа техникаларына бирешмәй. Авыл халкының эшлекле активлыгын күтәрү мәсьәләләренә багышланган зона киңәшмәсендә 400 кеше катнашты. Алар арасында авыл һәм район башлыклары, шәхси ярдәмче хуҗалыклар һәм гаилә фермалары, авыл хуҗалыгы кооперативлары җитәкчеләре бар иде. Киңәшмәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның социаль-икътисади күрсәткечләре, авыл хуҗалыгының тоткан урыны турында сөйләде. Авыл хуҗалыгын үстерү, авыл халкының көнкүреш шартларын яхшырту программалары турында әйтеп үтте. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров авыл хуҗалыгы формированиеларына дәүләт ярдәме турында бәян итте. Грант төрләре, яңа программалар белән бу өлкәдә төрле районнарның эш күрсәткечләре белән таныштырды. Мөслим ахыргы берничә елда
үзгәрде дип әйтәсе килә. Мөслимгә инвестор бар да, керү бик каты булышты. Август Муслимов инвесторы да җир мәсьәләләрендә бик күп эшләр. Сөт саву буенча 2 комплекс төзелде. 2400 башка бик 2 современный комплекс. Фермерлар бик актив катнашамда. Тавык үстерү буенча, Юмархан направлениесе буенча, фермер мәсьәләләре буенча да район бик актив эшли. Җирләре дә тәртипкә салынган. Безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы үткән программалар буенча Мөслим районы катнашуы яхшы дип әйтәсе килә. Монда халкы да актив халкы. Мөслим районы, Аллага шөкер, ул моныңча да бик матур яшәде, матур эшләде. Күрсәтә торган күрсәтәсе әйберләре бик күп, яхшы яктан бик күп. Әйтик, агромастер шәхсән хуҗалыкларда инвесторлар һәм башка хуҗалыкларның эшләрен уңай яктан күрсәтергә, алардан өйрәнергә мөмкинчелек бар. Хәзер инде үз юлын тапты һәм Мөслимнең бары да киләчәк үсешләре булачак. Җирнең һәрбер кишәрле хәзер хуҗасын тапты биредә. Дөрес инде ул безнең Әтнә яки Балтач, Кукмаралар кебек шәристун үсет салмас, әмма ләкин игенчелек өлкәсендә Мөслимнең республиканың иң яхшы районнарының берсе булу мөмкинлеге бар һәм моңа ышанабыз. Әле менә бирегә килгән вакытта да юл кырыйларында басулардан күздәгәнчә биредә быелгы елда бик өметле күренә. Киңәшмәдә шулай ук Татарстан Республикасы икътисад министры урынбасары Наталья Кондратьева һәм Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзам Гобайдуллин да чыгыш ясады. Әгъзам Гобайдуллин авыл халкын чиста су белән тәэмин итү, су челтәрен модернизацияләү, үзара салым программасының өстенлекләре турында билгеләп үтте. Авыл җирлекләренең генераль планнарын эшләүнең әһәмияте турында да искәртте. Соңыннан уңышлы эшләүче эшмәкәрләр, җирлек башлыклары мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Авылда яшәүче халыкка хезмәтебезне аңлап, ярдәмебезне арттырып, матурлыгын эшләргә дигән ният белән шушы зональ совещаниеләрне үткәрәбез. Менә бүген 3нче мәртәбә республикада инде Мөслим районында җыелдык. Эшләгән эшләребез бик күп, программалар күбесе үтәлеп килә, ләкин кайсы бер районда яшәүче хезмәткәрләребез мөмкинлек белән файдалана алмыйлар. Каралган бит инде, грант алырга кирәк, акча кирәк, бу бит инде теге кире кайтара торган акча да түгел. Семинар кысаларында түгәрәк өстәлләр дә эшләде, анда җирле үзидарәгә кагылышлы мәсьәләләр күтәрелде. Шул ук вакытта дәүләт ярдәмен камилләштерү, арттыру мәсьәләләре дә чагылыш тапты. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Яңгырлар язгы кырышларында тоткарлык тудыра. Шулай да Исламов фермер хуҗалыгы язгы чәчүне төгәлләде инде. Язгы чәчү буенча Мөслим районы республикада 2нче урында бара. Бүген хуҗалыкларда чәчү белән беррәттән шүпләннәренә каршы көрәш алып барыла. Намус агрофирмасы уңганнары майның салкын килүен мул уңышка юрый. Агрофирманың Шуганка, Боланлы, Олычакмак, Үрнәк, Салавыз, Мухан, Ташлыяр, Михайловка һәм Атлас авыллары басуларында 13479 гектар җире бар. Шуның 2900 гектары пар җирләре. Агрофирмада шикәр чыгындыру чәчү инде тәмамланды. Бертөрле культураларны чәчү әле дәвам итә. Бүген агрофирма 2300 гектарда шикәр чыгындыры, 2000 гектарда арпа чәчүне төгәлләде. Бүген механизаторлар 458 гектар мәйданда рапс чәчү белән мәшгуль. Мин инде уже 13 ел эшлим тракторда, комбайнда. Быел погода авыррак килде. Шулай да ипи әйбәт булыр дип үмитләнәбез. Бар җирдә ипи булсын инде. Ипи булса күрергә була. Намус агрофирмасы мехотряд ысулы белән эшли. Кыр эшләренә күрше тирә районнардан да эшчеләр җәлеп ителә. Быел мехотряд составында республиканың төрле районнарыннан 28 ир-егет эшләячәк. Хәзерге вакытта без арпага ашлама кертәбез. Ашламабыз кирәк күләмдә кайтарылып бетелде. Погодасы һава торышы бирсә, ишәк итеп барабыз. Намус агрофирмасында энергия саклауга корылган чит ил техникасы эшли. Механизаторларны токландыру, техникаларга ягулык салу, агрегатларга техник хезмәт күрсәтү басуда ук башкарыла. Авыл хуҗалыгы өчен бүген иң җаваплы чор. Ни чәчсәң, шуны урырсың дигән халык мәкален истә тотып эшли егетләр. Май салкын һәм яңгырлы булгач, ел уңышлы булыр дип өметләнә механизаторлар. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Җәй төзелеш ремонт чоры узган ел Мөслим Татшуган юлында капиталь ремонт башланган иде. Ремонт быел да дәвам итә. Бу көннәрдә юлчы бригадалар Олычакмак тирәсендә эшли. Бу хакта тулырак Ләйсән Сабирова репортажында.
Müslim Tatşugan yolu kapital remonti o'tgan yıl kuz kuni boshlandi. Trassaning 5 km 900 metridan boshlab 11 km 800 metrina qadar yangi asfalt solinacak. Bu ishni Tatavtodor jamg'iyati boshqaram. Biz kelganda yo'lchi brigadalar har birisi o'z ishi bilan mashg'ul edi. 3 brigada ishlaydi. Birinchi brigada retsikl brigadasi eski asfaltni RM 500 agregati bilan yumshatib boradi. Onun ardından ikinci brigada bir 170 buldozeri hem pogrozчик hem iş KAMAZ yardımında bu eski vaqlangan asfaltni uyumlarga uyib ko'chaga tashlaymiz. Shunday bizda subpodratный uyushma ishlaydi. O uyushma bizda vodopropускной trubalarni montajlау hem yer ishlari bilan shug'ullanadi. Bugün işler Oluşokmak tirasida bora. Bu tirada yo'l yobiq ham Müslim Tatşugan orasında yuruvchi mashinalarga Oluşokmak ovli ishidan o'targa to'g'ri keladi. Yo'l remontini boshlagancha o'zgan yil ovli yonidan o'tgan gaz turbalarini bir yoqdan ikkinchi yoqqa ko'chirganlar. Hozir eski turbalarni qozib olalar. Müslim Tatşugan yo'lidagi kapital remont bu yil davom etib, kelasi yilni qo'llanishga topshirilacak. Leysan Sabirova, Dinar Minhajev, Müslim televideniyesi. Кеше район мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме үтте. Быел мәктәпне 188 укучы тәмамлый. Район үзәгендәге мәктәпләрдә узган бәйрәмнәрдә район башлыгы Альберт Хужин, район активы, мәгариф ветераннары катнашты. Соңгы кыңгырау бәйрәме бала өчен дә, әтиәниләр өчен дә дулкынландыра торган истәлекле көн. Бер үк вакытта шатлыклы да моңсу да бу бәйрәм. Әле кайчан гына тәпи атлап киткән сабыең бүген инде олы тормыш юлына тәүге адымнарын атлый. Birinchi sinfqa qizimizni jetaklab kelgan edik. 11 yil vaqt endi buna sezilmay o'tib ketdi. Ular endi buna bugun motor zo'r qizlar bo'lib o'sib jetdilar. Birsi endi 9-sinfni, birsi 11-sinfni bitiradi. Müslim gimnaziyasының 11 сыйныфын быел 27, 9 сыйныфны 42 укучы тәмамлый. Бүген укучылардан да бигрәк әти-әниләр дулкынлана. Бу аңлашыла да. Укучыларның кайберләре өчен бу кыңгырау чыннан да гимназия белән саубуллашу тавышы булып яңгырый. Bugün ilimiz boyunca bir kulu bayram. Mine biz de özümüzün, unugumuzun soңгы kıngırau bayramına geldik. Bana hem onun bilen okuyan başka okuşlarga şın bәхет, selametlik, şadlık, kuvanışlar dileriz. Onların hizmetleri de, okullarda, gelecekte özlerine, etilerine hem bizge yaktaşlarına var ki kuvanışlarına getirsin idi. Şunday ko'ngilli rahat, chaqiruvlarga rahmat. Hamda o'zimiz ishlagan vaqtda kibik shunday yoshlik yillarni aylanib qo'yamiz. Бәйрәм 11 сыйныфларның вакыт машинасында бала чакка кайтулары белән башланды. Бу машиналарны 11 ел элек укыган сыйныф бүлмәләренә алып керде. Müslim урта мәктәбенең 11 сыйныфын быел 17 кыз һәм малай тәмамлый. 38 укучы 9 сыйныф белән саубуллаша. Biz балаларга иң изге теләкләребез шул. Хәзер әле аларны экзаменнар көтә, егы экзаменнар көтә. Барысы да уңышлы гына экзаменнарын биреп чыксыннар иде. Һәм дә инде үзләре теләгән уку йортларына барсыннар иде, кертсеннәр иде. Мотор традиция буларак фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучыларга быел да мактау грамоталары тапшырылды. Müslim лицейында да бәйрәм үзенчәлекле үтте. Укучылар галәм буйлап космик сәяхәттә булды. 11 йолдызлы елны искә төшереп хатирәләрен яңартты.
Бәйрәм йылдызлар биюле башланып китте. 11-нче сыйныф укучылары Йылдызлар аллеясында үз йылдызларын булдырды. Әти-әниләр белән традицион вальс әйләнгәч, 9-нчы һәм 11-нче сыйныфлар җылы теләкләр әйтеп, күккә 55 шар очырды. Бу сан очраклы түгел, чөнки лицейның 9-нчы һәм 11-нче сыйныфларыннан быел 55 укучы чыгарыла. Район мәктәпләрен барлыгы 188 укучы тәмамлый. Аларның 127-се укуларын Мөслим политехника техникумы, якын шәһәрләрдә көллият һәм училищеларда дәвам итәргә карар кылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алдыңғыларын түрлі фән бәйгеләре җиңүчеләрен хөрмәтләү матур традицияга әйләнде. Бәйрәм быел да Кыяшлы ыкыял зонасында узды. Бәйрәмдә спорт һәм мәдәни бәйгеләрдә җиңүчеләр хөрмәтләнде. Быел парадта район мәктәпләреннән 118 укучы катнашты. Бәйрәм төсен алган чарага һава торышының уңай килүе дә сөендерде. Укуда да, спортта да сынатмаган егет-кызларны район башлыгы Альберт Хуҗин, район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина махсус кунаклар тәбрик итте. Біріншіден біздің балалар қуана, чөнки инде аларның укулары тәмам. Әйне менә шул бәйрәмдә безнең уку алдыңгылары, спорттагы алдыңгылар килделәр. Алар үзләре куаналар, һәм инде аларны балаларны күреп, әти-әниләре куаналар. Киләчәктә бу безнең киләчәк бит инде. Киләчәгебез дә шулай. Акыллы һәм сау-сәламәт булсыннар иде. Укучылар белән калабыз. Бәхетле булабыз, сәламәт булабыз. Безнең яратабыз шундый матур көн үләк сезгә булыр. Худай Тәгалә матур. Безнең һәр елны шундый бәйрәм үтә. Безнең инде быел килде КамАЗ җитәкчеләре һәм инде Мирас группасы выступать итте. Бәйрәм бик матур үтә. Мөслим йылдызы 2022 титулы бу көнне 5 укучыга һәм 2 укытучыга бирелде. Мөслим гимназиясының 9-нчы сыйныф укучысы Илина Бариева ел укучысы 2022 титулын алды. Гимназиядан Камиля Минхаҗева Мөслим кызы, Мөслим урта мәктәбеннән Илназ Мирзаганов Мөслим егете титулларына лаек булды. Алар проектның символы булган Мөслим калфагы һәм Мөслим кәләпүше белән бүләкләнде. Көн погодасы килүе бер, икенчесе алдынгы укучыларыбыз елдан-ел артып бара мәктәпләрдә. Аның тырышлыгы укытучыларның тырышлыгына бәйләнгән барса да. Ата-аналар балалар өстенә контроль ясау да тоже. Елдан-ел безнең отличниклар соннары арта. Шул вакытта ударникларыбыз район күләм, республика күләм, Россия күләм призлы урыннар һәм җиңүчеләребез елдан-ел артып килә. Бу бик сөенечле һәм күркәм хәбәрләр. Бүген шундый матур көн, соңгы кыңгырау көне. Без инде шушы көнне үзебезнең мәктәп елларыбызга кирдән кайтабыз. Шул көнне хис иткән хисләребезне кирдән кичерәбез. Мәктәп еллары ул инде менә бөтен кешенең дә күңелендә уелып кала торган иң матур хисләр, иң якты хатирәләр дип уйлыйм мин. Бәйрәмгә махсус кунаклар да чакырылган иде. Мирас инструменталь ансамбле бии хит музыкаль төркемнәре чыгышын райондашларыбыз яратып карады. Татар, рус, инглиз һәм башка бик күп телләрдә хитлар башкаручы бердән-бер ансамбль буларак, бу кичне алар 70-нче һәм 80-нче елларда популяр булган җырларны яңгыраттылар. Алдынгылар парады салют белән төгәлләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф өлкәсен заманча техника белән тулыландыруга юнәлтелгән Россия Федерациясендә цифрлы икътисад программасы гамәлгә ашырыла. Укытучылар яңа ноутбуклар белән тәэмин ителә. Татарстан укытучыларына 12 000 ноутбук бирелде. Шуларның 165 танәсе Мөслим районына кайтты. Район мәктәпләрендә ел дәвамында рушат укулары бара. Дәресләрдә әхлак, тәрбия мәсьәләләре күтәрелә. Рушат укуларының йомгаклау дәресе Сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында үтте. Тулырак Гөлназ Җәлилова. Сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексы Мөслимебезнең үзәгендә халык хәтерен саклап торучы бик матур урын. Биредә җирлегебездә яшәүче һәркемнең диярлек әби бабасы, туганының исемнәре уелып язылган. Мемориал комплекс бабаларыбызның, райондашларыбызның батырлыгына, фидакар хезмәтенә баш иеп, хөрмәт күрсәтә торган җир ул. Безнең инде мемориал комплексга еш кына күңел ачарга, үзләренең ихтияҗларын канәгатьләндергән керүчеләр табылып кына тора. Төннәрен яшьләр җыелып, пиво кебек спиртлы эчемлекләр ишәләр. Чөп шарлары өелеп кала. 9 майда инде кабат яңартып куелган безнең төнге утларыбыз балалар тарафыннан тибелә, җимерелә. Киләчәктә калепләре каралмыйча, шушы өлкәннәребез, мөслимләр тудырган мөмкинлекләрдән файдаланып бәхетле матур үсәрләр дигән ышанычта калабыз. Мәктәптә ел буена барган рушат укуларының йомгаклау әңгәмәләре мемориал комплексының халык хәтере өчен әһәмияте, төзелү максаты, анда үз-үзеңне тоту кагыйдәләренә багышланды.
Ашык һавадагы мондый әңгәмәләр лицей укучылары өчен күз көнне үткәрелгән иде. Балалар җәйге чорга китә инде, безнең җәй көне ялларга китә. Менә шушы ялларда инде тәртип ягыда инде бераз гына инде безнең аксый башлый. Ул инде аларга бик аңлатты, шушы мемориаль комплекска кирип тавышланмаска, монда инде бозыклыклар эшләмәскә. Җиңү паркында ярамый туздырырга, бутылкалар атырга, төкерергә, жвачкаларга һәм вечный огоньга шүпләр яндырырга, шүпләр атмаска, вечный огонь кырына менеп туздырырга ярамый. Тулы бер комплекс итеп эшләнгән урынны тәртиптә тотуга, анда матурлык тудырырга бик күп оешмаларның, андагы хезмәткәрләрнең өлеше керә. Буларны балалар кече яшьтән аңлап үсәргә тиеш. Әти-әниләр, өлкәннәр дә биредә үз-үзеңне тоту нормаларын сакласыннар, үрнәк күрсәтсеннәр иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 19 майда Бөтен Союз пионерлар оешмасы төзелүгә 100 ел тулды. 70 ел тарихы булган оешма кимендә 3 буын тәрбияләгән. Кызыл галстуклар әле хәзердә күпләрнең күңелендә якты хатирәләр уята. Оешманың 100 еллык уңаеннан Мөслим лицейында кызыклы кичә үтте, анда хәбәрчеләребез дә катнашты. Хәзерге балаларга пионер сүзенең мәгънәсе әллә ни таныш түгел, ләкин бу сүз үз вакытында пионер оешмасының вәкиле булып торган һәркемгә кадерле. Чөнки җәйге лагерьлар, учак янында җырлаулар, походлар, бергәләп бәрәңге чөгендер басуларына барулар күпләрдә җылы хатирәләр уята. Мөслим лицейында 5-6 класслар өчен оештырылган чарада балаларның укытучылары пионер еллары белән бәйле хатирәләре белән уртаклашты. Чарага ветеран укытучы, элеккеге пионер Фәниса апа Гыйльметдинова да чакырылган иде. Без һәр вакытта да, кечкенә чакларыбызда, бәләкәй вакытта бик нык эшләп үстек. Без һәр вакытта да эштә санатмадык. Без макулатурада җыйдык, тимер-тимырда җыйдык, иске чүпрәкләр дә җыйдык. Аннан соң колхозга һәр вакытта да ярдәм итеп, шифлык итеп килдек. Кош тизәге, күл, күмер җыя идек. Укучыларга пионерлар тормышы таныш түгел, алар бу хакта белми. Аларның үз оешмасы, Россиянең укучылар хәрәкәте бар. Пионерлар оешмасы кебек үк, ул да укучыларны хезмәт аша тәрбияләү һәм берләштерүне максат итеп куя. Это атрибут РДШ, Российское движение школьников. Мы проводим разные акции, мероприятия, посвященные, чтобы помогать людям, бабушкам, престарелым, дедушкам. Мы юрибыз ветеран кешеләрне, аларны котлап, кунакларга үзебезгә лицейга чакырабыз. Һәм кыш көннәрендә без аларның карларын күрибез, җыелган сулар ташыйбыз. Үткәннәрне сагынучылар өчен тагын бер яңалык. Россиядә пионер хәрәкәтен кире торгызырга җыеналар. Яңа оешманың исеме башка төрле булачак, әмма идеологиясе пионерларны кына охшаган. Яшь буынга дөрес тәрбия бирү өчен бу зур адым. Лейсан Сабирова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Мөслимгә Татарстанда абортларны кисәтү буенча +1 проекты координаторы, хатын-кызлар консультациясе психологы Аида Фюк килде. Проект Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгы ярдәме белән булдырылган һәм ул пилот программа буларак Россиянең 10 регионында тормышка ашырыла. Аида Владимировна, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадретдинова һәм шушы өлкә өчен җаваплы учреждение җитәкчеләре катнашында түгәрәк өстәл артында сөйләшү үтте. Быел Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тула. Шул уңайдан Алушакмакта фәнни-гамәли конференция узды. Конференция гасырларда яшә мәгърифәтле мөслим дип аталган иде. Чара элекке мәдрәсә бинасы янында башланды. Авыл имамы Фазыл хәзрәт Садриев Коръән аятларын укыганнан соң кунакларны район башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Марина Бадретдинова сәламләде. Конференция авыл мәдәният йортында дәвам итте. Анда авыл музеенда сакланучы экспонатлардан, кул эшләреннән күргәзмә оештырылган иде. Бүгін көндә инде бу мәдрәсә буенча документ эшләре алып барыла. Алла бирсә, иншалла инде менә икәнәчеләребезне дә барып, авыл халкы бергәләп, менә шушы чарабызда, менә шушы эшкә күпмедер этәргеч булыр дигән фикердә. Барлык килүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерәбез.
Районыбыз аксакаллары, тарих укытучылары, дин әһелләре, авыл халкы, мәктәп укучылары, кунаклар ислам диненең тормышыбыздагы роле, тарихы, гыйлемне үстерүнең әһәмияте турында фикер алыштылар. Конференциядә Сарман районы Зур Нөркәй мәктәбе укытучысы хезмәт юлын Мөслим районында башлаган Назим Мәхмүтов китергән кызыклы мәгълүматлар да яңгырады. Мәдрәсәнең бинасының һәм мәдрәсәнең үзенең инде 200 еллык тарихы бар. Бина үзе 20-нче гасырның башында салынган таштан. Һәм инде бу бинаны салу өчен төп акча средстволарын атаклы сәүдәгәр миллионерлар, хәлфиннәр бүлеп биргәннәр. Бинаны эшләү авыл халкы һәм бер туган укытучылар, Фәйзуллиннар тарафыннан башкарылган. 1906 кайбер чыганаклар буенча 1894 елда төзелгән мәдрәсә бинасы 1981 елга кадәр халыкка башлангыч мәктәп булып хезмәт иткән. Мәктәп өчен 2 катлы яңа таш бина салынгаш, мәдрәсә ташландык хәлгә килгән. Бүгенге көндә мәдрәсәнең түбәсе җимерелеп, стеналары гына торып калган. Шәкертләрнең килүен ял көннәре алар урамга җөрегә чыкканнар. Шуларның килгәнен тәрәзә тишмәгеннән пәрдә арасына гына карап торалар дип инде. Кара озын пальтәдән, озын аппак шарыктан урам тутырып киләләр дип. Без бәләкәй чакта безгә садиклар эләкмәде. Без күрешү мәктәпкә барып кирдек. Безнең укытучыларга җиңел булмагандыр дим. Безнең укытучыларыбызга зур рәхмәт әйтәм. Беренче класс җитәкчесе апа. Унан соң алып киткән югары класс Нәсим апа. Мәктәп директорыбыз Әмин апа. Зур яшьтәге бик олы белемле Рәхил апа безне укытты. Унан соң Әлфинур апа, Газиз апалар. Уларга без бик зур рәхмәтле. Алланың рәхмәте белән шушы мәдрәсәбез тарихияткәр булып киләчәктә яшь буыннарга үрнәк булып авыл уртасында димәк яшәр һәм инде күп кешеләр инде килеп күрерләр, саклану хисләрен белдерерләр дигән өметтә калабыз. Халкыбызны әхлаклы, мәгърифәтле иткән, динебезне таратуга өлеш керткән мәдрәсәләр эшчәнлеге район халкын күркәм эшләргә туплауга сәбәп булсын. Президентыбызның ярдәме, уртак тырышлык белән бу ният тормышка ашсын. Авыллар яшәсен, тормышларыбыз матур булсын дигән өметен җиткерде конференциядә катнашучылар. Гөлназ Җәлилова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Абзалова, сіздің білән сау болашам. Исән-имин болығыз.